Nahaq sözler işitü ağır bitol. Nahaq sözden renji күңелләр. Рәнҗеш төшә дигән сүзләр дә бар. Йөрәкләр бит түгел тимердә. Нахак сүздән күңел күшегә дә. Җанын елый, сыкрый әрнүдән. Ни рәхәт табадыр инде кеше бер-беренә нахак тагудан. Кайберәүләр үзен өстен күрсәтер өчен төрле ялган яла ягалар. Үз борын асларын тикшермичә, һәр нәрсәдән гаеп табалар. Андыйларның дәртәсенә тибеп, тиз тәртипкә була утыртып, яшәмәсеннәр бу дөньяда әллә кем булып, гайрәтен чәчеп, шайтан кытыртып. Автор Гөлнур Галимова.